В рамках курса «Читаем на татарском» продолжаем знакомить вас с мировой классикой на татарском языке. Этот текст вместе с нами можете читать на сайте azatlyk.org/ada. Уймак кыз. Яшәгән ди бер хатын, аның балалары булмаган. Бер көнне ул карт сихерчегә барган һәм булай дигән: "Мин кызым булуын бик телим. Кайдан алып була икән аны, әйтә алмассыңмы?" "Нигә әйтмәскә?" диде сихерче. "Мин сиңа арпа ярмасы бирәм. Бу ярма гади тавыклар ашата торган түгел. Син аны гөл савытына утырт, аннары нәрсә буласын күрерсең. Рәхмәт сиңа", диде хатын һәм сихерчегә 12 тиен акча бирде. Аннары хатын өенә кайтты һәм арпа ярмасын гөл савытыннан утыртты. Утыртты гына, ярма шунда ук үсә башлады. Үсенте ләлә кебек зур чәчәк булды. "Нинди гүзәл чәчәк", диде хатын һәм матур чәчәк бөреләрен үпте. Чәчәкне үбүе булды, аның эчендә нәрсәдер селкенде һәм чәчәк ачылды. Ләлә кебек чәчәк эчендә кечкенә кыз утыра иде. Ул бик кечкенә иде. Буе бары тик 1 дюйм кадәр генә иде. Шуңа аны уймак кыз дип атадылар. Әстерхан чикләвегенең кабыгы кызның бишеге, зәңгәр миләүшәләр мендәр, ә гөлчәчәк бөреләре юрган булды. Кечкенә уймак кыз өчен тәлинкәдәге су күл кебек зур. Ул чәчәк бөреләренә ята һәм йөзә. Тәлинкәнең бер ягыннан икенче ягына йөзә һәм җырлар җырлый. Бер төнне уймак кыз йоклаганда тәрәзәдән өйгә зур, юеш, бик шыксыз гөберле бака керде. Бака кызны күрде һәм: "Менә улыма әйбәт хатын була", диде. Ул кабыкны алды да тәрәзәдән бакчага сикерде. Бакчада елга ага, аның янында күл бар, бака улы белән шунда яши. Улы да әнисе кебек юеш һәм шыксыз иде. Бакалар уймак кызны елга уртасына төнбоекка салдылар. Иртән кыз уянды. Һәр якта су иде. Кыз бик курыкты һәм елый башлады. Ә шул вакытта ана бака өен камышлар һәм сары төнбоеклар белән бизи, киленгә ярарга тырыша иде. Бака кыз янына килде. "Менә минем улым, ул синең ирең булачак. Кокс, кокс, брегекс", дип кенә әйтте ул. Уймак кыз бик каты елады. Ул шыксыз гөберле бакага кияүгә чыгарга теләми иде. Су астындагы кечкенә балыклар баканың нәрсә сөйләгәнен ишеттеләр һәм уймак кызның елаганын күрделәр. Жәлләделәр алар кызны. Елганың бөтен балыклары килделәр һәм төнбоекның сабагын өзделәр. Чәчәк агым белән йөзеп китте. Хәзер инде бака кызны куып җитә алмый иде. Ә уймак кыз һаман ераграк китә иде. Кошлар аны күрәләр һәм "Нинди матур кечкенә кыз" дип җырлыйлар иде. Кыз янында бер туктаусыз көя күбәләге оча иде. Кыз күлмәге путасыннан бер ягын күбәләккә бәйләде һәм төнбоек тагында тизрәк йөзде. Кинәт якыннан май кондызы очып китте. Ул уймак кызны күрде, алып китте һәм агачка утырды. Бишара кыз бик курыкты, әмма кондызны бу кызыксындырмады. "Син май кондызына бер дә охшамагансың, әмма син миңа бик ошадың", диде ул кызга. Аннары агачка башка жуклар килде. Кайберләре "Аның 2 генә аягы бар", диде. "Аның капшаучлары да юк", диде башкалары. "Ул шундый нәзек, кеше сыман", диделәр өченчеләре. Кызны алып килгән май кондызына ул кинәт ямьсез булып күренде. Кондыз аны агачтан куды. Кыз акчәчәккә утырып елады. Ул үзенең ямьсез булуыннан күңелсезләнә иде. Аны хәтта май кондызлары кудылар. Кыз җәй буе урманда ялгыз яшәде. Ул үзенә чирәмнән бишек чикте һәм әрекмән астына элде. Ул чәчәк балы ашады, чык су эчте. Шулай җәй узды, көн узды, салкын кыш якынлашты, кошлар китте, чәчәкләр шинде. Ә уймак кыз яшәгән әрекмән кипте. Кызның күлмәге йыртылды, аңа бик суык иде. Кар ява башлады. Һәр кар бөртеге уймак кыз өчен безгә бер көрәк кар кебек иде. Без бит зур, ә ул бик кечкенә. Кыз урманнан китәргә булды. Ерак түгел ашлык кыры бар иде. Ипине инде күптән урдылар, кар астыннан сабаклар гына күренә. Менә кыз кыр тышканы оясы янына килде. Оя коры яфраклар белән капланган иде. Анда күп ярмалар бар иде.
Уймак кыз теләнче кебек бусага төбенә килде һәм бер арпа бөртеге сорады. Ул 2 көн йокламады. «Эх, син бичаракай», диде кыртышканы. «Я кил монда, җылан, аша минем белән». Уймак кыз ояга керде, җыланды, ашады. Картышканга кыз бик ошады. «Кышка кал миндә, мин сине ашатам, ә син өйне җыштыр, миңа әкиятләр сөйлә», диде ул. Шулай уймак кыз тышканның өендә яшәргә калды. Ул тышканның бөтен әмерләрен дә үтәде. Аңа монда бик рәхәт иде. «Тиздән безгә кунаклар килә», диде бер көнне тышкан. «Атнага бер тапкыр минем яныма күрше керә. Аның җир астында зур ие бар. Ул бик бай. Чык кызым аңа кияүгә. Бер генә кимчелеге бар, ул сукыр. Сине бердә күрми. Син аңа әкиятләр сөйләрсең». Әмма уймак кыз тышкан күршесенә кияүгә чыгарга теләмәде, чөнки ул сукыр тышкан иде. Бераздан сукыр тышкан килде. Ул бик бай, җитди иде. Йорты карт тышканныкыннан 20 тапкырга зуррак. Анда күп бүлмәләр, озын коридорлар бар иде, ләкин кояш кына бердә керми караңгы. Сукыр тышкан кояшны һәм чәчәкләрне күрә алмый иде, чөнки ул аларны бер кайчан да күрмәгән. Уймак кызны кунак өчен җырларга мәҗбүр иттеләр. Ул 2 җыр башкарды, шундый матур җырлады, сукыр тышкан аны бик яратты. Аннары сукыр тышкан бер коридор казыды һәм уймак кызны үзенә алып китте. Юлда алар белән үлгән кош күрделәр. Бу карлыгач иде. Ул кош башында туңып үлгәндер һәм сукыр тышканның оясына егылгандыр. Уймак кыз кошны бик жәлләде. Ул кошларны бик ярата. Алар кызга җәй буе матур җырлар җырладылар. «Кош булып туарга теләмәс идем мин», диде сукыр тышкан. «Ул җырлый гына белә, ә кыш көне нишләсен, шулай ачлыктан үлә инде». «Дөрес, дөрес», диде карт тышкан. «Аның җырлавыннан ни файда? Җыр белән генә тук булмассың». Уймак кыз дәшмәде. Ә тышкан һәм сукыр тышкан күрмәгәндә, ул карлыгачка иелде, каурыйларын таратты һәм ябык күзләреннән үпте. «Бәлки син җәй көне матур итеп җырлаган коштыр», дип уйлады кыз. «Күпме шатлык китердең син миңа, кошчык». Сукыр тышкан карт тышканны һәм уймак кызны өйгә озатты. Төнлә кыз йоклый алмады. Ул торды, коры чирәмнән келәм үрде һәм кошны каплады. Аннары уймак кыз тышкан оясыннан йомшак мүк алып килде һәм үлгән кош астына салды. «Хуш, ягымлы карлыгач», диде уймак кыз. «Хуш, җәй көне минем өчен матур итеп җырлаганың өчен рәхмәт сиңа». Һәм ул башын карлыгачның түшенә салды һәм кинәт курыкты. Кошчыкның түшендә нәрсәдер селкенә иде. Бу аның йөрәге, кош үлмәгән, туңган гына, ә хәзер ул җылынды. «Рәхмәт сиңа, сөекле кыз», диде карлыгач. «Мин бик җылындым. Тиздән мин тәмам тереләм һәм очам». Уймак кыз карлыгачка су һәм берничә арпа бөртеге бирде. Кыш буе карлыгач ояда яшәде. Моны тышкан да, сукыр тышкан да белмәделәр. Яз җитте, кояш җылыта башлады. Карлыгач китәргә тиеш иде. Ул кызны да үзе белән чакырды. Әмма кыз карт кыр тышканын жәлләде. Ул белә иде, тышканга ялгызына күңелсез булачак. «Юк, мин синең белән оча алмыйм», диде кыз. «Хуш, хуш, нәни кыз», диде карлыгач һәм очып китте. Уймак кыз җир астында калды. Бер көнне сукыр тышкан кыз янына килде. Кызга бир нәзерләргә куштылар. Уймак кыз көне буе тукыма текте. Һәр иртә һәм һәр кич кыз уядан чыгып күккә карады. Аның симез сукыр тышканга кияүгә чыгасы килми иде. «Менә көздә килде. 4 атнадан синең туең», диде карт тышкан. Әмма уймак кыз ялый башлады һәм кияүгә чыгарга теләмәвен әйтте. «Юләрлек», диде карт тышкан. «Киреләнмә, югыйсә мин сине тешлим. Нигә сиңа сукыр тышкан ошамый? Патша бикәнең үзендә дә мондый затлы бәрхет тун юк. Мондый ир өчен Худайга рәхмәт әйт». Ниһаять туй көне җитте. Хәзер уймак кызга гомер буе җир астында яшәргә кирәк булачак. Ул соңгы тапкыр кояшны күрергә чыкты. «Сау бул, кояш, сау бул». Аннары ул кызыл чәчәк күрде, аны кочаклады һәм карлыгачны күрсәң, миннән аңа сәлам җиткер, диде. Кинәт аның баш очында кош тавышы ишетелде. Кыз башын күтәрде һәм карлыгачны күрде. Ул аңа борчуларын сөйләде.
Endi soqin qish keladi dedi Qorlig'ash. Men yiroqqa, жылы yoqlarga ketam. Mening bilan uchirga tilaysingmi? O'tir menga, birga ucharmiz. Ey, men usham sening bilan dedi o'ymoq qiz. Qorlig'ash uzoq uchdi, yiroq uchdi. G'ajoyib bir zangar ko'l yorinda, yashil og'ochlar orasida burunga oq marmar saroy solingan. Unda bir ko'p quyosh uyalari bor. Mina mening uyim dedi Qorlig'ash. Sen o'zingga motor sheshak soyla, shunda yasharsan. Qorlig'ash sheshak yonina keldi. Sheshakdagi elf bir qo'rqdi. U shunday kichkina edi, Qorlig'ash shunday zo'r. Ammo o'ymoq qizni ko'rgach, u bek suyundi, iyildi ham ismini so'radi. O'ymoq qiz deb javob berdi qiz. Suyukli o'ymoq qiz dedi elf. Menga kuyovga chiqarga tilamaysizmi? O'ymoq qiz rizolashdi. Shul vaqt har sheshakdan elflar chiqdi ham o'ymoq qizga bo'laklar berdilar. Eng yaxshi bo'lak o'ta ko'rinmali qanotlar edi. Hozir qizda elf kibib usha olaydi. Qorlig'ash qish kuni motor jirlarini jirladi. Asolqin yillarda yoz kelgach, u Daniyaga uchib ketdi. Unda uning kichkina uyasi bor. U uya akiyatlarni yaxshi siylovchi bir kishi uyida yasalgan edi. Qorlig'ash anga o'ymoq qiz turunda siylagan. Bu hikoyani da biz shul kishidan eshitdik. Как вам «Уймак кыз» на татарском? Надеемся, что текст читался и слушался легко. Вы всегда можете оставить отзыв или предложение в нашей группе ВКонтакте или по адресу eidatot@gmail.com. Предлагаю вам проверить, насколько хорошо вы поняли текст. Повторим основную лексику на нашем сайте ozatlok.org/eida. Заходите на сайт, каждый день вы там найдете что-то новое и интересное. Также подписывайтесь на наши соцсети, мы есть ВКонтакте, Телеграме, Фейсбук, Инстаграме. Келесі атнада яңа әкият оқырбыз, сау болыңыз.